Салам жамағат. Сіз өзіңіздің қайда екеніңізді білесіз. Бүгін біздің планда Таксимдағы Истеклал урамы. Тағам бір шақырым шамасы тәпи-тәпи атлайбыз да Таксим майданына келіп жетерге тегішбіз. Білуімше анда Ленинде қызық айбірлері жоқ енді, шул кибетлер, кафелар, кинотеатрлар, бәлки қалған айбірлер де барды. Қарарбыз жамағат. Мен де қарармын, сізге де көрсетірмін, һичшиксіз 100%. Нәрсе де болса эшләячәк біз бүгін. Сіз оңайынан әйткәндә, менә монда иләр шулай ук биегрәк. Монда инде 5 кенә кат түгел, маңай бер 7-8ләр бардыр. Дөресен әйткәндә, менә монда әйберләрне һаман аңлый алмыйм һәм һаман кабул итә алмыйм. Нәрсәгә шулай итеп ясарга кирәк уларны? Менә шундый эшле иттереп, нәрсәме дип ясарга, карау минем тез биеклегендә генә. Ягъни мен монда бер җирем белән яхшы гына утыра алам. Ул җирем белән утырмасам, башым белән утырачакмын, ятачакмын. Яки күземә керәчәк. Әле бу шаршайым, менә шулай керәсеңдә кире чыкмаячак. Бусы бөтенләй идеально ясалган. Шулай тротуар кырыена монда әйбер куюны мин гомумән аңламыйм җәмәгать. Мин монда әйберне аңлыйм, мисал өчен әгәр дә коймаларын биек булсаймы, сикереп менмәсеннәр өчен анда менә шундый штирлар ясап куйсам була инде. Ярар. Моны кабул итә алам. Ләкин тез биеклегендә яки бил биеклегендә монда әйбер ясауларын мин аңламыйм. Нимә генә бар? Кемне үтерергә җыеналар? Ире белән юнус балыклар ясап куйганнар. Юнус балыклар эшләми. Дымнары кырыган буларның. Минем аңлавымча буларның авызларыннан су сиптергә тиештер инде. Бусы монда, тегесе өскә, бусы белмим берәрсенең башындадыр инде менә монда. Кая. Шын безнеңчә авылларча ясаганнар моны кара әле. Бу миңа чынлап та авылыбызның күперен хәтерләтә. Шундый ук саз, шулай ук саз өстенә таш куйганнар. Машиналар үтә алсын өчен, батып ятмасын өчен эштән чыгып. Шундый ук үләнүсә, безнеңчә күңелләрне дә валыйгыл. Һәм сезнең айннан монда скамьялар да куйганнар. Һәм менә монда күренешләр бик матур. Бу нинди бина икән? Гран Хёк дигән. Хёк. Хёк дигән. Ике тоты белән пистолетны кекебек. Һәм энәле тимер чыбык белән әйләндереп алганнар әйтерсең кемдер качарга җыена моннан. Биегә ул мисен әйтәм, кара. 3 метр гына бар. Араларын вак ясаганнар. Палтарашкалар өчен ясалган кебек. Минем адамыма туры килми бу. Минем адамым шама белән менә шулай. Бер туры килә, бер туры килми. Сен шулай инде узын булуңа үзең гаепле. Алайса мин узын түгел, минем буем 1.80 м. Уртача. Более-менее шама белән. Мин үземне узын дип санамыйм, белмим. Тәк җәмәгать, менә бу агачның исемен оныттым мин. Менә шундый аклы каралы, күренле, сорылы, яшелле, зибры. Так, Алиса безгә ярдәмгә киләчәк хәзер. Вроде бы это платан дерева камуфляж. Смотрите, какие варианты нашлись. Камуфляж агач? Андый агач буламы юк? Сервина, сиңа мөрәҗәгать итәм мин хәзер. Бу нинди агач бу? Аты ничек моның? Нәрсә белән ашыйлар? Нинди өлкәдә кулланалар моны? Һәм гомумән кулланалар микән? Сыйфатлары ниндирәк? Әйтеп бирче зинһар. Истанбулда моны күрәм мин, еш күрәм, менә бездә шулай күргән бар кебек тә, юк та кебек, хәтерләмим. Төгәл әйтә алмыйм. Бетоннарын карасына. Таш гасыргы. Безнең Советлар Союзыннан калган бетон кебек. Бик искегә охшаган. Йөзәргә ярамый, кулыңны тыгарга ярамый бит инде, әйме? Тик теләгән бер йөзеп кыйнап чыгарга да. Бер 50 түгәрәк ясап берәр чакрым йөзәргә. Әйбәт булыр. Беләсезме, җәмәгать, монда кешеләр генә түгел, этләр дә рәхәтләнәләр. Урысча әйтмешли, кайфушный инде, полнейший. Икәүләшеп яталар, рәхәтләнеп. Бер нинди агрессия юк, әлегә хәтле. Менә ай ярым чамасы торамаймы? Һәм бер генә эт тә миңа өрмәде. Песи җанлы булуыма карамастан. Бу этләр җәмәгать дөрес түгел. Һәм алар дөрес яшәмиләр. Шундый гына нәтиҗә ясый алам. Винни Пухтага кебек. Килеп җиттек буга инде җәмәгать. Таксим мәйданы. Күгәрченнәр, рәхәтләнәләр булар да. Абла ни кадәр? 10 лира. 10 лира. 10 лирага бер стакан бодай. Так, 60 сум бер стакан, әйме? Бер стаканда шама белән бер 100 грамм бармы икән инде анда? Юктыр да, бәлки бер 75 шамасы. 75 грамм өчен 60 сум. Ну, 1 граммы 1 сумнан бераз гына арзанрак килеп чыга инде. 1 килосы 1000 сум. Монда Стамбулдагы ит бәясе бу җәмәгать. Б. Бизнес, алыш-вереш, сатыш-матыш, тегесе. Төрекләр сата белә кыскасы. Красавчиклар.
Трамвай аңлауымша бара да, һәм туп-туры мәчеткә кереп китә. Һәм чыга. Бу депо бит. Бу трамвай депосы. Менә бит кызыл трамвай. Иң сәйере бу мәчет астында. Җәмәгать мин әле генә бу кызыл трамвайларның депосын таптым ахрысы. Булып чыгам инде. Ахрысы, мен инде хәрмендә йөргәндә берничә тапкыр кисәтү ясадылар. Ник төшереп йөрисең диделәр, нәрсә төшерәсең диделәр. Кая күрсәт әле диделәр. Мәйтәм, мин күрсәтә алмыйм, моның дисплее юк. Алайса бетер ди. Мәйтәм, юк, бетермим. Бетерәсең дә юк, мәйтәм, бетермим. Мин сине төшермим, мәйтәм. Сен анда эләкмәдең. Шулай дип озак кына тарткалаша торгачтан җибәрделәр инде мине. Җибәрмәсә дә китәем инде. Аларга монда аптырап торырга. Ататürkне таныйм җәмәгать. Үземнең сукыр күзләрем белән үк моннан үк күрәм. Так җәмәгать, белүемчә, монда кайдадыр Таксим кырыенда ниндидер бер җүнсез район булырга тиеш, куркыныч район. Һәм әгәр дә авызыңны ачып барсаң, шунда килеп ләгүем мөмкин дип укыдым мин. Минем уңышым белән мин ул районга мөгаен килеп ләгермен дип уйлыйм. Миннән була инде ул андай әйберләр. Менә бу аңлавымча истикләләме? Менә монда трамвай юллары. Мин монда кеше бик күп дип укыган идем. Кеше монда чынлап та күп. Яратам кешеләрне. Сөям, җаным тәнем белән. Шундый рәхәт. Үз тәлинкәмдәге кебек, үземне судагы балык кебек хис итәм. Yol startlaş kela, yol startlaş. Kişilerine de start olmaz mı ki bu? Тәмлүшкәләр белән кызыктыралар. Лыкымнар, баллар да бар ахрысы, әйме? Йомыркадан шеби ясап куйганнар. Сез уңайыннан бизнес идея. Рәхәттер инде монда яшәргә, җәмәгать. Мәйдан, кешеләр, тавыш, шау-шу, ис, һава юк. Көн өтүне шулай. Ләкин әйтергә кирәк, ие бик мотор, мәгъмәриятенә бик ошый. Нормальный бәяләр әйме? Гади генә 13, карасы белән бергә индиан ясасалар 26, трио булса 39. Әт эшлиләр алар. Менә җәмәгать, монда йөргән бер дигән машина. Менә миңа дисәм, мондый машинада йөрсәң, монда сиңа бөтенесе юл бирәчәк. Брюс Всемогущий кебек машина әйттерәсең дә, бөтенесе таралачак. Менә мондый машинада йөреп карар идем. Карар син бу колхозникны, Кытай кисенаны таккан. Моннан ук күренеп тора. Кит моннан, хурлык. Бу машиналар йөреп туйдырдылар, чистый. Спокойно жить итәргә ирек бирмиләр. Менә Галатада сугайны җәмәгать. Галатага сәлам биреп китәбез. Миңа шундый шикаят белдерделәр бит җәмәгать. Нигә Галатаны төшергәндә, нигә шулай тавышламадың, нигә аны әз генә булса да аңлатып китмәдең диделәр. Нәрсә ул, кайчан ясалган, нәрсә өчен кулланылган, кем төзегән? Дөресен әйткәндә җәмәгать, минем микрофоным юк. Көчсез генә, хәлсез генә компьютер барлыкка килде. Анарда тавышлап була. Ләкин беренче проблема бер кая да китмәде, микрофон юк. Проблеманы хәл итеп булса, Алла теләсә тиздән тавышлый да башлармын дип уйлыйм. Чөнки килешәм, әгәр дә әйберне төшергәннән соң аны тавышлап бераз гына булса да турында мәгълүмат бирсәң, аңлатып китсәң,
Ул күпкә үтемлерәк, күпкә кызыграк килеп чыга. Инде булса чарасын күрербез дип уйлыйм. Хәлитә торган әйбер. Бу машина монда ничек кирип баскан икән, һәм аның төбе тимәгән микән? Глушитель исән микән моның? Балкалары, бензин трубкалары. Вәт сиңа тамаша, вәт булар төрекләр булдыралар, Һичбер куркып туру дигән әйбер юк. Туталар да басалар һәм ярый бу Fiat әйме, ярый бәясе юктыр инде килешәм. Ләкин бит алар Mercedes-лар белән дә нәкъ шулай ук йөриләр. Ягъни аларга барыбер. Кайда баса, ничек туктый, кырылганмы, кырылмаганмы? Хәтта беләсеңме, мин монда бик күп Mercedes-лар, BMW-лар күрдем. Ишекләре кырылган. Алар аны буяп та тормый. Бираздан ашында тяп-ляп сылап куялар да күгәрмәсен өчен бетте йөриләр. Безнең кешеләр өчен бик сәер кебек инде, бик кызык кебек инде ул. Бездә бит инде өф итеп кенә торалар, үзеңнең акушкаң булса да шунда эзгенә кырылса, бетте инде. Кара кайгыга баталар, тизрәк ясарга тырышалар. Килешәм кешесенә карап, ләкин күпчелек кеше шундый. Монда төрекләр алай исләре китеп тормый. Кырылганмы, кырылган. Яра, йөриме, йөри. Данлыклы бөкеләргә рәхим итегез. Башланды инде, тагын шул. Так җәмәгать, яңа максат. Менә моны ошадан-аша тишеп чыгарга кирәк. Монда кешеләр таксимнан да күбрәк ахрысы. Тыгызрак урнашкан. Аралау авыррак. Монда кешеләр буеннан. Адым атларлык түгел кеше монда. Валлай. Юктагына кердек үзенә. Җәмәгать нервым җитмәде. Тишеп чыга алмадым. Шурна узабыз. Иң мөһиме нервларны саклап калырга. Җәмәгать минем монда Google карталарга зарланасым килә әле. Бик каты иттереп зарланасым килә. Беренчедән, менә мин мондаймы? Ник бу маршрутны яңадан дөрес иттереп ясамый? Ник булай артка кит дими, ник алга бар дими? Менә яңа гына ясады. Мен моңанчы бер 2 минут бардым. Икенчедән ник менә монда әйләнә тирәдәге өйләрне ул тулысынча ясап бетерми. Ягъни мин үземнең кайда икәнемне аңлый алмыйм. Чөнки монда харитада ориентирлар юк. Һәм гомумән монда язулары да бик сирәк. Гап-гади тукталыш язулары да юк. Бик начар бу. Мин моны кабул итә алмыйм. Яндекс картада аның бөтенесе дә бар. Ягъни ул бөтен язуларын күрсәтә. Сүз дә юк, анда проблем юк. Ләкин Яндекс карта кайбер ширкәтләрне таба алмый. PayPortrayме? Ул аны тапмады. Шул ук Золотая корона, ул аны тапмый. Яки берәр нинди кафе исемнәрен. Ничек язсаң да, русча язсаң да, инглизчә язсаң да, хәтта төрекчә язсаң да дөрес иттереп ул аны таба алмый. Аларга кирәк Яндекс карталарны, Google карталарны, аларны өйләндерергә кирәк, һәм шуларны балаларын ясарга кирәк. Менә идеаль карталар булыр ул. Бөтен әйберсе дә булыр. Хурланып үләрсең. Кайчак ширкәтне Google карта аша табам да, ноктасын билгелим дә, Яндекс карта аша ачып шулай барам. Кара нәрсә язып куйган. Автодин диелгән, малай. Автодин минем монда да әзерлекләп йөрим сәгатен. Аман котыла алмыйм. Шалтыратулары гына җитмәгән, язып та куйганнар хәзер. Так җәмәгать, кирдем корона пайга һәм алдым үземнең гаять зур 13 долларымны. 13. Бик каты шатландым бит инде. Мәйтәм ха байыбыз. Шундук 5000-не җибәрдем коронага. Корона кирәкме миңа син 5000? Ал үзеңә диде. Дөресрәге Тинькофф үткәрмәде. Син бик шикле кеше диде. Һәм операция отклонена для клиента дип мәсәлән шундыйрак әйбер күрсәтте инде миңа. Кыскасы акча җибәреп булмады инде. Ләкин кичә китте, бернинди проблем юк иде. Моның нәрсә белән бәйле булуын әлегә белмим. Әлегә әйтә алмыйм. Бәлки минем кулда карта булмаганлыктандыр ул. Чөнки минем кулымда карта юк. Картаны чыгарттырмадым мин. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Бүген без 14 чакрым ара үткәнбез. Тәпи килтергенә. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм үзегезне саклагыз җәмәгать. Караны каналга языл, кыңгыравын сук һәм көт. Тиздән кызыклы контент булыр дип уйлыйм.